Мәсәлән, бүгенге чыгарылышта тизлеккә кабер казучылар арасында ярыш, Белоснежка әкиятенә яңа караш һәм волонтерлар ярдәменә мохтаҗ Сакура. Хәзер тулырак. Новосибирскта тизлеккә кабер казучылар арасында бөтен Россия ярышы уздырылган. Могильный беспредел дип аталучы әлеге ярыш кабер казучы һөнәрен, аның престижын арттыру максатыннан оештырылган. Һәм әлеге ярышта Новосибирск, Кемерово, Алтай һәм Омсктан профессиональ рәвештә кабер казу белән шөгыльләнүчеләр катнашкан. Аларның максаты озынлыгы 200 см, киңлеге 80 см, тирәнлеге 160 см булган кабер казу булган. Җиңүчеләр Омсктан Әтиле улы гаилә, алар 38 минут эчендә бу эшне башкарып чыкканнар һәм аларга җиңүчеләргә 30 000 сум бүләк бирелгән. Оештыручылар сүзләренчә, алар тәнкыйтьтән курыкмыйлар һәм кабер казучылар арасында ярыш уздыруның этик кагыйдәләргә туры килү-килмәү мәсьәләсе аларның башында тумаган, андый сорау аларны борчымый һәм гомумән кабер казу шундый ук һөнәр, аннан оялырга, аннан табу ясарга кирәк түгел. Әйе, бер яктан мин моның белән килешәм. Әгәр дә хис ягын алып атып, менә факт, кабер казучы һөнәре. Аны гына калдырсаң, кабер казу шундый ук һөнәр һәм мисал өчен малярлар арасында ярыш бар дигән, нишләп кабер казучылар арасында андый ярыш була алмый? Шул исәптән анда катнашучылар үзара тәҗрибә белән уртаклашып, үзләренең күнекмәләрен ныгыта алалар. Тик шул ук вакытта миндә ниндидер бер икенче як, бу минем заморочкаларым һәм стереотипларымдыр инде. Шундый әзрәк кенә кысылып куя һәм шундый сәер кеше күмү, кеше үлү, аны күмү, аның белән саубуллашу шул кадәр шәхси һәм интим процесс кебек, һәм аны менә шулай итеп ярышлар уздыру, әлбәттә, кеше үлмәгән, шулай да инде. Шул тирәдә йөри бит инде. Аны күрсәтү, аның турында сөйләү бик сәер кебек. Һәм әлбәттә, бу минем заморочкаларым һәм борчуларым сөйли инде. Әмма бу хәбәрдә мине иң силкетеп җибәргәне, әгәр дә просто менә ярыш уздырганнар ярар, мин ул кадәр аңа игътибар итмәс идем бәлки. Менә ул ярышның исеме Могильный беспредел дип аталуы, менә шул мине бераз гына башымда ниндидер шүрепләр силкенеп куйды. Әгәр дә просто кабер казучылар арасында ярыш дип әйтсәләр, мин ул кадәр силкенмәс идем мөгаен. Сез нәрсә уйлыйсыз мондай ярышлар турында? Кирәкме алар, юкмы? Әгәр дә кирәкме икән, ни өчен? Сан-Франциско Chronicle газетасы сайтында Белоснежка әкиятенә бәйле тәнкыйди мәкалә урын алган. Әлеге газетаның баш редакторлары бу әкияттәге Белоснежканың принц үпкәннән соң уяну өлешен тәнкыйтьләп язганнар. Алар сүзләренчә, монда чын мәхәббәт турында бөтенләй сүз була алмый, чөнки бу үбешү ике яклы килешү нигезендә булмаган, ягъни бер яклы гына булган. Һәм алар сүзләренчә, Дисней иске карашлы фикерләрне алга сөрүдән туктарга тиеш. В смысле, туктатырга ул әкият инде бар, ул әкият 2 гасыр яши инде вообще-то. Аны ничек инде сызып атасың һәм аны үзгәртергә кушасың. Мин аңлыйм, кемнәрнеңдер төгәлрәк аңларга тырышам, кемнәрнеңдер җиңел үпкәләвен һәм кимселүен. Бу яңа этикага бәйле инде. Шу кадәр кошылыклы һәм кызыклы тема ул. Мин аңлыйм, кемнәрдер кичкенә вакытта әти-әниләре, якыннары тарафыннан кирәкле тиешле дәрәҗәдә алып бетермәгән наз һәм яратуны алып бетермәгәнгә бәйле, улы тормышка күчкәннән соң да алар күп әйберне җиңел кабул итәләрдер, үпкәлиләрдер, кимселәләрдер. Мин аны аңлыйм һәм кабул итәм. Әмма мин аңламыйм моның зур масштабларга күчеп ниндидер хәрәкәткә әйләнгән очракларын, чөнки ахыр чиктә менә шул кимселгән кешеләрнең хәрәкәте, тигез хукуклылык өчен хәрәкәте ахыр чиктә шул кимселгән кешеләрнең өстенлеге омтылышына әйләнә башлый. Тәҗрибә һәм тарих күрсәткәнчә. Әгәр дә бу әкияткә кире кайтып карасак, мин аңлыйм аерым кешеләрнең элеккеге сәнгать әсәрләренә кире кайтып анда казынуларын һәм аны бүгенге көн стандартларына туры килү-килмәвен тикшерүләрен. Бу яхшы, бу табигый, әмма аны үзгәртергә кушуларны һәм аңа ниндидер нәрсәләрдер өстәп, нәрсәләрдер алып атырга тырышуларны мин аңлап бетермим. Сезнең карашыгыз ничек моңа? Сүз уңайыннан шул ук Белоснежка әкиятенә бәйле, анда фея крестная ролендә кара тәнле ир-ат булачак. Ир-ат дип әйттем дә, мин үзем шикләнә башладым. Мин хәзерге гендерларда бик яхшы разбираться итмим. Гафу итегез, беркемдә үпкәләтергә теләмим.
Аның исеме Билли Портер, һәм аңа бәйле дә күпмедер каршылыклар чыкты. Бер яктан шәп, менә алдынгы карашлар дип әйтәләр, икенче яктан бу кимсетү һәм бу дөрес түгел, тегесе монсы диләр. Миңа бу кеше үзе шәхсән бик шул кадәр харизматичный һәм аңа карарга рәхәт һәм бу рольгә ул искиткеч туры килер кебек. Бу менә бердән-бер миңа ошаган очрак. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Бу әкиятнең үзгәртеп корылуына бәйле һәм гомумән яңа этикага бәйле. Сезнең фикерләрегез нинди? Санкт-Петербургтагы ботаника бакчасында үсүче сакура агачын сакларга волонтерлар эзлиләр. Әлеге сакураның хәзер шаулап гөрләп чәчәк аткан чагы икән һәм шуңа бәйле аның тирәсендә пикник оештырырга, фотосессия, шул исәптән эротик фотосессия оештырырга теләүчеләр саны бик күпкә арткан. Шуңа күрә әлеге ботаника бакчасында эшләүчеләр сакураның сәламәтлеге, шул исәптән рухи сәламәтлеге өчен борчылалар. Шуңа күрә волонтерлар эзлиләр, аларга махсус киемнәр биреләчәк һәм алар шунда фотога төшеп пикник оештыручы кешеләрнең тәртибен тикшереп, күзәтеп торачаклар. Андыйга китсә, безнең Казанда да псевдо сакура бар һәм аңа да мораль яктан бик зур басым хәзерге вакытта май ае җиткән саен. Шуңа күрә Санкт-Петербургта сакура Алланың кашка тәкәсе түгелдер. Мин тәкъдим итәм безнең Татарстандагы Казанның 1000 еллык паркындагы сакурага да шундый волонтерлар ялларга, аларда аның психик сәламәтлеген сакларга тиеш минемчә. Казанда Регина зоопаркында альбинос күнгүрә туган, аңа Алиса дип исем кушканнар. Алиса дип әйттек инде без аны. Һәм караңгы төстәге ата-аналардан ак төстәге альбинос туу ихтималы 100 меңнән 1-гә тигез. Һәм шуңа күрә бу аеруча шундый дулкынландыргыч ниндидер мөгъҗиза булып тора. Иң мөһиме сәламәт булсын иде, зоопаркларга фикрем тискәре булса да, монда ничектер шу кадәр күңел тулды, аны мораль, аның рухи сәламәтлегендә, физик сәламәтлегендә яхшылап сакларлар дип өметләнәм. Рөстәм Миннеханов 2021 елда булачак Сабантуйлар көннәрен төгәлләштерде. Димәк, безнең 12-13 июньдә авылларда һәм район үзәкләрендә булса, 26 июньдә Казанда һәм 4 июльдә Чаллыда. Һәм монда минем сорыйсым килә, сез ничек гомумән карыйсыз Сабантуйларга? Пандемиядан соң нинди дә булса, нәрсә дә булса үзгәрдеме сезнең Сабантуйга бәйле? Сез котрак көтә башладыгызмы, әллә киресенчә, артык кирәкле әйбер түгел бугай инде бу дип уйлый башладыгызмы? Шәхсән минем үземнең зур үзәкләрдәге Сабантуйларда булганым юк, шуңа күрә, теләмим дә андый шау-шулы урында булырга. Әмма менә авыл җирендәге Сабантуй, анда барбыр әле әзрәк ихласлык сакланган кебек, анда шундый җылы, рәхәт, анда кунаклар, туганнар белән җыеласың, барбыр ниндидер кадерле әйбер. Шуңа күрә мин моның быел булуына бик сөйнәм. Сез нәрсә анда, ничек анда йөрисезме Сабантуйларга, йөрмисезме? Аңладыгыз инде, языгыз кыскасы. Һәм безнең Атна җыры сәхифәсендә Тараф төркеменең Ярату җыры. Ул җыр 2020 елның 18 маенда дөнья кирде дөньяга. Дөнья күрде. Барлык музыкаль мәйданчыкларда аны тыңларга була. Тыңлагыз, үзегезнең фикерләрегезне языгыз һәм үзегез нәрсәләр тыңладыгыз, шуны да языгыз. Зинһар өчен атна саен сорыйм, бер кеше язмый. Ярар, бер кеше язды инде. Шуңа күрә активрак булыгыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәллек. Сау булыгыз. Әйтәсең яратам, шул ук вакытта күрә алмыйм. Мине кочасың аннан соң.